Тукайлар Устазлар фестивален зур әзерлек белән үткәрде. Файда урнаштырылган күргәзмәдә мәктәп эшчәнлеге белән танышырга мөмкин иде. Тантанада җитәкчеләр, ветеран укытучылар чыгыш ясады. Укучылар сәхнә күренешләре күрсәттеләр, күмәк биюләр, җырлар башкардылар. 10нчы сыйныф укучылары педагог анты бирделәр. Укытучыдан да, укытучы профессиясыннан да кирәгрәк профессия юк бүген менә бөтен дөньяда. Нинди генә менә бу техника булмасын, аппаратлар, ләкин алар бер кем дә менә укытучыны алыштыра алмый. Бүгенге көнгә килеп туган кадрлар проблемасын хәл итүдә бер этәргеч булып тора. Бүгенге чарага килгәндә искиткеч мотор чара карадык. Менә хәзер инде безнең ветеран укытучыларыбыз менә шушы педагогик сыйныф білім алушы укучыларның бірінші дәресләренә таралдылар. Укытучы профессиясы кайсы гына вакыт булмасын, һәр вакытта да ул иң югары профессияларның берсе, иң кирәкле профессияларның берсе. Чөнки кем генә булмасын, ул укытучысыз бер алга таба омтыла алмый, укытучысыз алга таба бара алмый. Быелгы уку елында мәктәптә педагогик психологик класс ачылды. Узган уку елыннан бөтен Россия күләмендә эшләп киткән әлеге проект киләчәктә тормышын мәктәп белән бәйләячәк педагогик кадрларга һөнәр сайлауда ярдәм итүне күз алдында тота. Бүтән класслардан аермалы буларак инде бу классларда педагогика һәм психология дәресләре укытыла. Киләсе уку елында бу юнәлешле классларны инде предпрофильный итеп бәләкәйрәк класслардан җыярга дибез 7-нче, 8-нче класс укучыларыннан. Инде бу быелгы 10нчы класс алар 11нче классны бетереп, уку йортларына кереп үзебезнең мәктәбебезгә кайтырлар дип ышанабыз. Педагогика һәм психология нигезләрен өйрәнүче сыйныф укучылары бу көнне татар теле, физика, химия, география фәннәреннән беренче тапкыр ачык дәресләр күрсәтте. Ветеран укытучылар, мәктәп мөгаллимнәре укучыларының дәресләрен зур кызыксыну белән күзәтте. Дәрестең барлык этаплары да бик дөрес итеп оештырылган иде. Альбина Маратовна үзен бик иркен тотты. Дәрескә бик күп күргәзмә материаллары да бар иде. Укучылар әйбәт катнаштылар. Альбина Маратовнаның киләчәктә укытучы булырга барлык мөмкинлекләре дә бар. Мин бүген татар теле дәресе үткәрдем 5нче сыйныфта. Мин җайлырак булыр дип уйлаган идем. Укытучы эше хезмәте авыр икән ул. Әзерләнергә булыштылар инде миңа. Озак әзерләмәдем, тиз булды. Үземнең укытучым булышты. Балалар белән эшләргә авыр да рәхәт тә дип әйтер идем. Ачык дәрес күрсәткән укучылар бу көнне кичергән хисләрен, үзләре биргән беренче дәресләрен гомер буена матур хатирә итеп саклар. Алардан оста мөгаллимнәр үсеп чыгар, устазлары әле күп еллар янәшәләрендә булыр дип ышанасы килә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.